автобуслар бош әйлендірі шәһәр бойынша хәрәкәт итүші маршрутлар ике тапқырға кемейешек. Мәктептен тәмәкеге бірнеше метр шәһәр судында кибет хужасына қората қозғатылған административ эш қоралды. Озақ күтілген ремонт. Яңартылған Татар дәүләт драма театры бинасы үз ишекләрен қайшан ашар. Интерканалы үз ішін дәвам ите, сіз яңалықлар тапшырын қарайсыз. Студияда Альбина Вәлиева, исәнмісіз. Шәһәр буенча хәрәкәт итүче маршрутлар кимеячәк, әлеге үзгәре җәй көне үз көченә керәчәк. ПТП җитәкчелеге моны акча юклыгы белән аңлата. Түбән камлар моңа ничек карый, хакимият әлеге проблемны ничек хәл итәргә җыена. Раушания Сибатова дәвам итә. Нижнекамск халкының бөтен ярты гомере остановкада автобус көтү бүтә. Шуңа да тукталышка автобус килеп туктау белән Түбән камлар аңа тизрәк утырырга ашыгалар, чөнки киләсе автобус кайчан киләчәге билгесез. Инде хәзер үк Түбән камлар автобуслар арасындагы интервалдан канәгать түгел. Ул ким дигәндә 20, кай вакыт 40 минуттан да күбрәк вакытны тәшкил итә. Җәй көне Түбән камлыларны тагы да күңелсезрәк вакыйга көтә. Бер маршрут буенча 2-3 автобус кына хәрәкәт итәчәк. Моның турында Бизнес онлайн газетасына ПТП җитәкчесе Юрий Иванов сөйли. Әлеге автобуслар бакча массивларына хәрәкәт итәчәк һәм читтә заказлар үтәячәк. Бу ПТПга шәһәрдә хәрәкәт итүче автобусларга киткән чыгымнарны каплау өчен кирәк. Күбірек бұсын автобус енді кіші басып тұрмасын, күтіп тұрасы келмей бірді. Күбірек ерсінлер. Маршрутларның кимуі яғулық запас чеслерге бейлер артуы білінді бейлі. Тариф та сұңғы топыр 16 елда көтерілген. Қой бір мәғлюметлер бойынша ПТП Республиканың тарифлар комитетіна бейіні 25 сұңға көтеруін сұрап қот язған. Башқарма комитет жетекшісі ұрын басары Линар Ахметов білдіруінше, ПТП бұл күрешті өзігіне түгіл. Ситуации по перевозчику ООО «Нижнекамское ПТП» знакомы, хотя официальных заявлений от перевозчика по поводу остановки ряда маршрутов не поступало. На сегодняшний день мы работаем над решением этой проблемы. Исполнительный комитет предпринимает все необходимые меры, чтобы этого не произошло. По нашей инициативе вопрос и все наши предложения по улучшению обстановки сейчас рассматриваются на уровне Республики Татарстан. Линар Ахматов сүзләренчә, шәһәр хакимияте килеп туган проблеманы хәл итәр өчен барсында эшләячәк. ПТП директоры журналистлар белән әлегә бу темага сөйләшмәде, һәм автобуслар саны кимү турында рәсми җавап бирмәде. Рушния Сибатова, Рафаэль Рәкыйбов, НТР яңалыклары. Шәһәр судында Сәйенбикә урамында урнашкан кибет хуҗасына карата кузгатылган административ эш буенча утырыш узды. Тикшерү фаразлары буенча шәхси эшмәкәр тәмәке продукциясын сата. Ә закон буенча бу эш тыела, чөнки берничә метр ераклыкта 31-нче мәктәп урнашкан. Роспотребнадзор хезмәткәрләре бизнесмены закон бозу турында берничә тапкыр кисәтә, уңай нәтиҗә булмагач, күзәтчелек органы судка мөрәҗәгать итергә була. Бүген хөкем карары чыгарыла. Кибеттә тәмәке сату кадгый тыела. Ясалма автоматтан ата киенмеше коридорда йөри. Төзүчеләр проспектындагы 4-нче А йортында яшәүчеләр күршеләреннән зарлана. Аның тормыш рәвеше шәһәрдәшләргә комачаулы. Ярдәм сорап алар безнең редакциягә мөрәҗәгать итә. Тулырак алдагы материалда. Хәзер ирод өендә түгел, тик бүлмәдән чыккан ис аның турында һәр даим искә төшереп тора ди күршеләре. Ирод биредә 7 ел яши. Ул инде 80 яшьтула. Ләкин 80 яшьтулуына карамастан менә олыларга хас булмаган шундый тәртипсез тормыш алып бара. Эшкешелек белән пешерак бөтен җир, тараканнар бөтен җирдә. Исер хатын-кызлар киләләр, йокларга ирек бирмиләр. Менә астагы этаждагы каттагы семьялы гаиләне берничә мәртәбә су агызды өйләренә. Өйдә торышлы түгел сасыйбыз. Менә аны әйтеп аңлата торган түгел инде. Күптәннән җыелып яткан тәмәке төпчеге түгел, мишә калган ризык исә шулар өстенә тараканнар һәм пакетта яткан ризыкларга ияләнгән төрле бөҗәкләр. Пычрак булудан тыш пенсионер белән яшәү куркынычсыз да түгел. Анасын былтыр аның белый горячка булды. Ишекләрен яуып, тәрәзәдән пышкырып, аталар үтерәләр, бомба куйганнар дип пышкырып, шуннан соң скорая помощь килеп алып китте.
Хазыр жерле узидере хызмэткерлеры социаль йоқло бөлігі білгішлері білен бірлікті жауапсыз куршыны неше хам койда кушерерге икенлігін уйлылар. Әліге аңа социаль хызмэткерне белгілілер. Рушния Сибатова, Александр Комаров, Рафаэль Рақипов, НТ-регионлықлары. Он метр биіктіктегі яңа тамаша залы, декорациялар үшін істеме бөлмелер, заманча коммуникация системалары. 30 йылық юбилейларын Түбенкама Татар Дәулет Драма Театры артистлары яңартылған бинада қаршы алырға планаштыра. Хәзір анда зур ремонт башланды. Түзікләндіру ішләре вақытында репетителер әлекеге военкомат бинасында өткәреләшәк. Труппа гастрольләргә дә шыға. Артистлар өй туларын қойшан өткәрәшәк. Гүлия Нигматуллина белешіп қайтты. Дрель тауышы тынмай, эршілер бинаға реконструкция ясы. Әлігі орында яңа заманша тамаша залы барлыққа келешек. Ол 250 кішіге есеплені. Проект бойынша сәхне автоматлаштырылған бола. Бұл спектакль вақытында декорацияларын алыштыру үшін ясала. Біздің сәхнебіз зұр болайшақ, сәхнебізде түрлі үштер бола. Енді біздің біттегі сәхнебіз бигерек тек ішкіне еді. Ол сәхнебізді біз қалдырабыз балалар спектакль қойарға. Балалар хәм зурлар озун узак балашак деп атала бу спектакль, бу проектибиз биздин. Биз анда уйнашак, биз балалар спектакльлер, биз анда залны ясаяшак, биз өзүбүзчө балалар һәм зурлар үчүн анда әтиянилер да булашак, балалар да булашак. Артистларының яңа гример, гардероб бөлмелері де барлыққа келешек. Ремонт театр бинасында да ясала. Шыраларыны министрлар кабинеті бөліп берген. Көлемі 100 миллион сум. Ішлер барған орада артистлар келешекке планнар құра. Түнгі театр, ночной театр біздің қиялымызда бар. Көптен құшыл ночной театрын барлыққа кетірсек, біздің әлбетте театрымыз болу білен, біз ол проектін іштесек біз, сенкі түнгі театр іштерге. Реконструкция ішлері ярты елға сузылар деп планаштырыла. 30 елық юбилейларын артистлар яңартылған бинада қоршалыра қиялана. Ремонт вақытында театр труппасы әлекеге военкомат бинасында орналашақ. Репетициялар дәвам итә, спектакльләр куялар, гастрольләргә дә шығалар. Үй туйларын артистлар ағымдағы елның күзендә белгіләп үтергә жина. Гүлия Нигматуллина, Евгений Лазаев, НТР яңалықлары. Эр яңа квартира, эш урыны һәм 500 мең сум күләмендә грант яш табипларга шундый шартлар тәкъдим ителә. Әлеге программа Түбенкамда да уңышлы эшләп килә. Безнең шәһәргә башка төбәктән күченеп килгән яш гаиләләрдән Шәхиевләр гаиләсен атарга мөмкин. Рим терапевт булып эшли, Резидә акушер-гинеколог. Республика программасы буенча безнең шәһәрдә эшләр өчен аларга яхшы шартлар тәкъдим ителә. Сонарга килсәк, 2014 елдан 800-дән артык табип 500 мең сум күләмендә грант алган, шуларның 524-се башка төбәкләрдән килгән. Нижекамскида мина бикушой, шлергелешой, коллектив вас бигей бед без нам. Акушер-гинеколог был пошлев мина бикушой, бу программа быту бленде, биткенек сандаган, мунда колорга жинабас, шушиште шлерге, шуш шахардея шерге, шахар бик мотор, кшлере бик әйбет, ошық езілі кішілер мұнда ешей. Игілік кәржинін біргеліп тұтырық. НТР Медиа Холдингына кіруші Нижнекамская правда газетасы хайрия акциясын башлап жіберді. Аның теп мақсаты елғыз қолған пенсионерларға модди хәм рухи ярдем көрсәтү. Тілегі болған хәр кім көпмедер күлемдә осық тілік, көнкүріш товарлары һәм керек яраклар алып келе ала. Жиылған әйберлер шәфқатлілік үзәгінен алынған исемлік негізінде елғыз әби бабайларға тапшырылашақ. Әлігі акция апрель озағына қадар дәвам итешек. Ауыр хәлдә қолышы пенсионерлар үшін күштенәшләр НТР бинасында қабул ителә. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз, аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнес кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенге менә шулар, мин Альбина Вәлиева, сезнең белән сау булашам, яларыгыз күңеле һәм файдалы булсын. Утазынче мартта Түбенкамада күн бұлытлы болашақ. Қор яуы күтілі. Күндіз температура 1 градус жылы болса, түнлі минус 2-ге қадар суыта. Атмосфера басыма түрікіміз бағанасының 346 миллиметр тәшкілейді.
Якшембе 3 градус жылы, яңғыр фаразлы синоптиклар.